Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ-нің музыкаль тапшыруын қарайсыз. Әлбәттә, музыкаль булгач мында жырлар яңгырарга тиеш. Инде тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кәеф, музыкаль эрудиция тимәгә тиз басу кирәк. Мин Рүзәл Әхмәдиев, әйдәгез командалар белән таныша башлыйк. Тапшыруыбызның астындагы комментарийларда еш кына бигрәк кәмит инде сездә дип язалар. Кайда кәмит, шунда Җәвит булырга тиеш. Инде ул бүген бездә кунакта Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты Җәвит Шакиров. Монда көчле алкышлар булырга тиеш. Монда бик каты булырга тиеш. Инде Җәвит абыйны Зөлфиякәй дигән сүзсез күз алдына китерергә мөмкин түгел. Һәм гомумән Җәвит абыйны Зөлфиякәйсез күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Шуңа күрә бүген бездә шулай ук Татарстан ва Башкортстанның халык артисткасы Зөлфия Шакирова. Алар белән бүген янәшәдә Нәргизә Хабибуллина, безнең Шаян ТВ алып баручысы, яшь кенә әмәтле кызыбыз һәм Раян Хәйруллин. Афәрин сезгә. Уйныбызны башлап җибәрик. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер сезгә бары тик экрандагы рәсемнәргә карап, җырны белергә кирәк булачак. Тимәгә басып җавап бирәсез. Дөрес була икән, 1 балл сезнең исәпкә. Игътибар. Нәргизә, син әзерме? Әйе. Без бу команданы җиңәргә тиеш. Ярыймы? Ярар. Сөйләштек. Сөйләштек. Сез ничек, нинди настрой сездә? Ничек без, Раян, бүген нишлибез? Җиңәбезме? Җиңәбез? Җиңәбез. О! 15-кә 0 була. 15-кә 0 ди. Без 20-гә 0 белән җиңәбез, шулаймы? Әйе. 20-гә 0. Молодец син, Раян. Димәк, дуслар, әйдәгез башлап барыйк. Нәрсә булыр, шул булыр. Тапшыру ахырында сезнең бу сүзләрегезгә янәдән әйләнеп кайтырбыз әле. Димәк, игътибар, беренче бирем экрандагы рәсемгә карап, бары тик җырны аңларга, белергә кирәк булачак. Игътибар, беренче бирем инде экранда безнең бар. Бу җыр Су буенда ушак янамы? Су буенда Акча. ушак яна. Акча монда нишли алайса? Су бар, яну бар, янгын бар. Монда Су буенда акчаны. акча яна. Акча. Су буенда акча яна. Кем кабызган ул акчаны? Элемтә ниндидер бәйләнеш, мантык табырга кирәк. Менә монда утны күрәбез, акчаны салалар, суны да. Багадыр суларды дигән, яшьлеккә таба. Монда акчаны бер кирәге юк. Шул. Менә минем иң яраткан әйберем 3 әйбергә карап тору. Янган утка, аккан суга һәм акчага. Монда миңа бер җырда искә төшмәй. Нәргизә, син ярдәмгә киләсеңме? Нинди җыр булырга мөмкин бу? Белмим. Хәзер Татарча гына менә килеп чыга язган иде бит инде монда. Юкмы? Булмаса без дөрес җавапны әйтәбез. Юк. Bulmazsam bulmazsın, canımız bulup olalım. Bik хуат ойламагыз. Монда бик җиңелтек гадәттә вариантлар. Мен Ябит абыйга килгәндә үгәйдем. Мен бүген елмайып кына утырам. Син бүген үзең... Бүген теге егетләр эшли. Бу якта Зөлфия апа елмайып утыра, бу Син якта давай Нәргизә. башыңны эшләп, ярамы? Зөлфия апаң отдыхает бүген. Игътибар экранга. Монда да ут күрәбез, монда да ут күрәбез. Кызларны күрәбез. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Син белмисеңме бу җырны? Менә бит команда. Дөрес җавап хәзер яңгыраячак, игътибар. Әйе, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Афәрин. Бергә 0. Менә бит аңлап җиткердек. Игътибар, 3нче бирем экранда. 3нче бирем. Монда да ут шулай ук. Бүтән дөньяда шул стакан инде, шул ут. Монсы да кызлар турында җырлар инде безнең. Яз бит никтер. Кызлар турында җырлар. Тыңлыйсы килә. Ут шулай ук. Ләкин ул Йолдызлар. янмый. Су. Ләкин суда нәрсәдер батмыйлар. Батмый. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары.
Ayda yeri iken bu avulunun şiver kızları. Biz özümüzge mesel çıkarıp Şep, eybet. Men aşıyım. Demek edek dürüst cevap tınlıyız, dürüst cevapna ihtibar bilen. Liliya Mulla Galiyeva. İşitken var, klibinde kurgan var. Mene şunda şakta avurrak Аның ulu bala bizim. сүздері есте қалырға тегі жырның. Mene şu. İkinci turga pişemiz. İkinci tur belki sizden için jinglerek bulur. Ortadan alga deb atalal. Hazır indi biz jırlarını ortadan alga eğlendiremiz. Ondan bilmeyenle ortadan işi biliriz. Söylemiz eybi. Siz bizge onda jırlar koygaç bilmeymiz indi biz. Tınlıyız birinci kompozisyonu. Basılmadı. Tağın da koturak. Öyle biz jırlıyız amına. Бар буга эйин дидер шундай. Нунин жыр екенін білмеймін. Сіздің репертуары кеңейді малай. Дуйтқа шыған сенің де тауыш кейді анда. Menike olalım da doyut nasıl başka kişiler жырламайсың бит. Мен білесің. Қабаттарға бұла ма? Була әлбетте, дәвам еттерге де була, көбірек тыңларға да була. Әйді, сыңлыға. Ихтибар. Sina kiregele Binde haman seni yarattan Şolmunu yüregele Жоқ. Final anladınız. Вот, айтам бит бүгін жау етсеге мен бердім бүтін күшімді. Dürüst mü? Ғылмен қатын қыз бетінде иратқа күшін беріп, ират шуңа күшлі була бетінде. Sinem gaziyoda Amanda yanar Silmina kiregele Zeynep жырлай болай Әйе. мені. Зефер білән Әйе. Ең машһур. не жырлары. Ең машһур жырларының бірсі енді, аларның бірге жырлай тұрған. Тын болсам қарамам, ел болсам бұзылмам. Мен мәңгі қортаймам, янымда сен болсам. Nergize biledim değil. Мәргізе, Mahsus basmadım değil. Zülfiye apalarına bir bal olsun el deyipti. Şuna jelledim siz dedi. Тембрланып танып алам, но сөздерін бит білуге керек. Жырны білуге мұнда керек. тігі, Шынак, міне башқа нәрсе ең бірінші келе, шуны айттырға керек ғадеті шул бұлауы. Біз жауабын қабыл еттік, қазір текшіріп қарай, біз ірі жауап тыңлап. Әйе, сұрман, бұзылсам, бұзылмам, мен мәңгі қартаймам, yanımda sen olsan. İse birge bir, aferin, ise birge bir, әлеге турда. İhtibar bilen üçüncü kompozisiyonu tınlap barıyız. Gittik. Bunlar indi yaşırekler. Şulay parla jırşı. Ayın. Parla jırşılar. Güzel Orazova білән Илдарның жыры түгіл ме? Mine bir kim jırda başlamadı mı? Ну, yakın idegis, yakın idegis. Жоқ, аранжировкалары. Окшаған. Belki bir kişi ясағанdır.
Әйдегіз devam ettik, Тогда дальше devam ettik. Lakin güzel digeş, mana güzel digeş, güzel isim var anda. Meni hanımlar taktı. Meni hanımlar. Mini hanımlar ayı anin diyecekleri. Güzel meni hanımlar tegene onların bir iş pişmak veremeş tege bu jırlar tügülme. İş pişmak beremeş biyu turunda bir jır varlar. Ey şu beyler yanı yılda jırlarlar alar. Şurası beyler gider. Şu eyden tınlap qarayk. Belki birer sözü. Biraz sizi belki yakın bul. Әйдегіз devam ettik. Ayı. Biruklar kütereler, niler kütere, samallar ve isterler yazam cırlar. Yani büyük kutu. Ben işte bakalım. Onların klibi de var. Büyükçiler bilen işittim ilk motorunu. Ey. Bunda biz bunu koplaytalım. Biz bunu koplaytalım. Ay bu beyler ya. Yok bunda. Turkiler mi? Turkiyle ayı biyidir. Demin gençlerin cırlarını bir senin de Siz bunda Salom Minihanov güzelim diye bekleş. Dürüst cevap. Mene bu ihtibar. Noran jurtlarına. Ya. Değişik yaşlarız vay. Ay. Dergize bunda bile. Ничек настроение? Ayıbetme. Bayan ayıbetme. İstebikiga bir Zülfiye Apa Rayan komandası alğaşı galiga turda devam etimiz 4-nji kompozitsiya. Nasıl uğurra ve yazırakkine şolay duet birbirine katın. Yaşıraklar. Zinera Rezat Ramazançılar. Ayı jırları. Akın bilen eder. Boylamasın bir Tınga bitirgel, Tınlık, aydagiz. Belki ben jırlarını aytırmın. Eyde? Tuğan yapma payı oturunda. Avul turunda. Oğlum, koy temeli oğluma. Digen jırlar bağaylar, aymi? Qaytam әлі ауылыма. Ну, ауыл турында жыр, ауыл турында жыр. Жеветовой бірінші айтты, Зинер Ризат Nergize bile Рамазанов. biz Hutsavet çulay gidi. Nergize mi bilen Rizat Zinera Ramazançılar. Nergize Худсовет деген сөздерінде сейкен білмейдір. Демек, жауап қабыл етілді. Едегіз дұрыс жауапны бұл Зинер Ризат Рамазановларының ауыл қайым. Bana bit fanatı var. Ayı siz. Avul қайым. Міне білген знаток эксперт отырған сізді. Ayı. Афарин. Демек, Исабекеге екі. Біздің тағын бір дуэт жыры қалды. Мен сенде біраз салмақырақ жыр. Ихтибар білән тыңлайбыз. Kimlerge belki tavuşların tanıysızdır. Yeni jırçılar. Ayı. Fireler tügülme bu. Zülfireler Almaz bilen. yoxşulalar tugel. Nindidir alarның Rizvan Hakimовның жырын жырлыйлар аларсың. Шул тügülme. Bu bulurga mümkün. Bu bulurga mümkün. Güzel bilen İldar. Tügel. Olar bulmasa bu bulurga mümkün. Yok. Tege Подожди, Жевит. Сызып Нельзя угадать. Просто мында
Ne? Бик дигене жыр бу. Шундай матур солмак кына җыр, аны Bu туйларда. bilesingmi neler jırlıyım gaymana? Gülsirim bilen iri jırlıyor ahırsımı. Гөлсирем белән Ирей. Гөлсирем. Озатны әйтәсең. Озат Юк, ул түгел, ул түгел. Монда менә бу җыр туйларда минемчә инде бер 4 ел элек барлыкка килгәндер һәм әле һаман да туйларда салмак биюгә, яшьләрнең биюен. Нык матур жыр. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Baza çünkü jır almayın da ol. Үзе дә чөнки җүндә. Sen bulmasan eğer ne? Әгәр сине очратмасам, мин бәхетле, бер кайчан да булмас идем. Әгәр сине очратмасам дип атала әлеге җыр. Min o kadar. Син яна Зөлфиягә карап, Зөлфиягә карап җырлыйсың. Niye? Аны Син булмасаң, әгәр сине очратмасам. шулай дип. Мин инде мин аны җыр иттереп җырлыйм. Җавап табый. Тапкансыз көнләшер кеше. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк әле. Әйе, әбәри. Булмас иде, әгәр сине очратмасам, булып алмас иде. Әгәр сине очратмасам, бер кайчан да булмас иде. Әгәр сине очратмасам, матур булып атмас иде. Әлеге турда эшкә ике безнең бер турыбыз гына калып бара. Үшенче соңгы турыбыз «Окей, гөлгенә» дип атала. Интернетта теләсә кайсы җырны табып була. Гәрчә анда эчтәлеген генә язсаң да, менә сиңа чыгара да бирә. Җырның исемен әлбәттә. Әйн татар җырлары белән бераз гына авырлык бар. Шуңа күрә инде без сезгә мөрәҗәгать итәргә булдык. Хәзер җырның эчтәлеген тыңлап, сезгә инде җырны белергә кирәк булачак. Әзер булсагыз, беренче биремне тыңлап карыйбыз, әйдәгез. Окей Гөлгенә, авыл турында бик күп җырлар бар. Аларның кайберләре хәтта махсус берәр авылга язылган. Монысы исә барлык авылга да туры килә. Үзәкне үздереп гармон уйный, гармон ул бит гел йөрәкләрдә гел авыл истәлеген уята. Җырны башкаручы хатын-кызның да гармон тавышын ишеткәч күңеле тынычлана алмый. Әйдә уйна да уйна, ә мин кушылып җырлармын ди. Шул кадәр сагынган ул туган авылын. Күпме еллар үтсә дә онытмадым, шул кадәр яратам, авыл көйләрен сагынам ди. Бар өмірінің вариант. Авыл кеше тасмалардан аягылаят бубылдайды. Тауым кайдасың, мұң кайдасың, ай турам, аулагы гармонлы, яшьлегімні сағынам. Андан кері халық жыры да бар бит. Әнне едіргіннәмі, гармончығыз идәмі, иде болса келсін әлі, бейетіп келсін әлі. Үпкәлейбіз келмәсә, гармон көттеріп бермәсін, бейеу кейін білмәсә. Ялындыра келмейу, келер еді, ойнар еді, бейеу кейін білмейу. Ауыл турында. Ауыл турында. Йо, әйдәгіз, мұнда бірнеше шундай Ауыл турында, мына ауыл түгіл ең мекен. мөһим сүзләр бар иде анда, бик мөһим сүзләр бар иде. Әйдә гармон уйна. Әйдә гармон уйна, эздеріплә уйна. Теге Гүзәлия жырлый торган жыр шушымы? Районның бармаклары артмады микән анда. Әйдә гармон уйна, кушылып җырлайым. Гүзәлия жырлый. Гүзәлия җырлый, җавап кабул ителде һәм дөрес җавап. Авызда карап утырабыз, оныттык басарга. Дөрес җавап. Ихтибар. Сорау буенча бер җавап табылды. Әйе, шул. Әйе, бергәне. Авыл көйләре дип атала әлеге җыр. Әллә нинди җырлар бетердең үзең? Әйе, әйтәм бит сез менә Алайда сиңа иде бар. Һәр бер бар. Минем үземдәге ит тулган башкортлары белән. Миңа синең балың кирәкми.
Ярар, күштен әшеттіріп алып келерсіз деген шеу. Алла берсе. Демек, әйдегіз иқтибар білән екінші композиция турында тыңлайық әлі. Окей, Гүлгенә. Жеңілеміз бит. Бу җырны искә төшерә алмыйм. Татар җырларының күбесендә булган символлар биредә дә искә алына. Сандугач, су янында үсә торган агач төре, агый тел, тальян гармон. Җырны башкаручысы чынлыкта яратканы якында булмаса да, күңелләре һәр көнне сөйгән яры янына барып кайта икән. Ә иң мөһиме, бу җырны һәр кем дә аңлый алмый. Аны аерылганнар, сагышның нәрсә икәнен белгәннәр генә аңлый ала. Sormam түгелме? Хәзір, Нәргизә. Нинди жыр? Нәргизә, туган көнгә багышланганрак. Юк, туған күннәрдә Жырлана. жырлана Җыр торган. җырлана торган. Туйларда да Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр сиберәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрә. Мында пішінді тальян гармон деп иту. Ағайдыл, Жұмға кие. синең янға бар. Yanға барып қайта Һәр көнне күңелләрем. Тал бүрісі, талларда. Тал бүрісі, талларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуғашым ұшасыңмы киптейінді күлләрің. Болды? Уғашым. Жауап қабыл етілді енді мұны дұрыс болмаса да менімше бал беруге керек мұны. Кимәгә без бастык. Зөлфия Шушы Шакирова. Хәзір білеміз, әйдәңіз текшіріп барайық. Жырлайм әлі білмеймін. Дұрыс жауап. Шушы баларға тейжім. Біттім сандуғашы да бар. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әйе, талбырысы, талларда, талларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым қайларда. Әфәрин, Зülfiye бар. Сүйген ярым қайларда деп бігірек раян мұңланы. Мыңсуғына қой да. Нешенші сыйныфта оқи бекені. Исәбі кеген ол, әлігі турда. Біздің келесі беріміміз иқтибар. Окей, Гүлгенә. Бокшада эшләп арыганнан соң бераз зорлана башласам, әтием миңа бу җырдагы сүзләрне әйтә. Мин башта бу җырны шаярту дип уйлыйдым. Мәгънәсе бик фәлсәфи икән аның. Автор тормышның тиз узуына зорланмаска куша. Шул чәчен күренсә дә, гомерләр яз кебек үтә. Уфтанма. Яз килә дә китер, гомер шулай үтә. Уфтанма. Ай, Нәргизә, Давай, жырлан. Яз килә, жәл китә, гомер шулай үтә. Уфтанма. Әфәрин. Демәк, дөрес жауап яңгыры иқтибар. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әфәрин. Уфтанмағыз бір еш қайшын. Раян бір баштасағына тұтатып болмай. Уфтанмыйша болмай, жеңіләбіз. Демәк, достар, шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты бөтен биремнәрне. Біттімі не? Вәйе, шулай тиз бітіп тә китте, инде уйнарга ирәндік дегенде генә. Инде кемдер җиңәргә тиеш безнең тапшыруда кагыйдәләр шундый кырыс тормыш гомумән җиңел әйбер түгел ул. 4-кә 5 бары тик 1 балга гына өстен чыгып, Зөлфия апа, Зөлфия әкәй һәм Раян командасы бүген җиңүгә ирештеләр. Афәрин. Без сезнең белән саубуллашабыз киләсе очрашуларга кадәр, дуслар. Сау булыгыз.